Саламатсыз кадрлы оқучыларым, біз сіздің белән хәзер дәресне башлап китәбез. Беренче без ясарга тиешбез сезнең белән поклон. 3нче позицияга бастык. Кулларны алдык, татар куллары, күлмәк, итәкне тоттык. Хәзер ясыйбыз бер шаг направо, назад. Куллар куагыз әле кулларыгызны тикшереп алыгыз әле. Монда куллар әзерәк кырыйга охырырга тиеш. И вот кемдә итәк бар, итәкне тотырга можно. Кемдә юк, имештә без итәкне тоттык. Выпрямились, плечики назад за ухо. И улыбки включили. Бер шаг уңга. И бер, ике, алга, машина идек. Икенче якка. И бер, ике, алга, машина идек. Башкайбыз без сезнең белән разминкадан. Спинка ровная, плечики назад, за ухо, шея длинная. Минем арттан кабатлагыз, ярамы? Баш белән сулга, уңга. Башладык. И бер, тура. Хәзер алга, так. Бер, ике, өч, дүрт. Бер, ике, өч. Хәзер барыбыз. Уңга бер. Сулга ике. Уңга. Сулга. Тагы кабатлыйбыз. Бер, ике, өч, дүрт. Бер, ике, üç, и бер, ике, üç, дүрт. Тагы башлыйбыз. Аякның шуна, нагырак тагын бер бастык. Җылындымы аяклар хәзер? Молодец. Хәзер без синең белән өйрәнә башлыйбыз. Беренче йөреш татар халкының билендәге бездә беренче йөреш ничек ясала. Кулларны кызлар алалар итәккә. Алырга алдан ярый, ярый кырыйдан алырга. Әйдәгез безнең белән алабыз алдан. Карагыз үзегезнең кулларыгызны. Бездә монда булырга тиеш шундый әзрәк полукруг, да, кружочек внутри. Ножки делают движение, да, аяклар белән ясыйбыз. Кулны алдык. Үч адым алган. Бер, ике, өч. Хәзер уң аяк бар алга. Выросли на носочки. И раз, два, три. И раз, два, три. Развернуться. И в другую сторону. Раз, два, три. И... Ага. Әйдәгез без сезнең белән басабыз түгәрәккә. Против часовой стрелки на носочках. Беренче йөреш белән. Юбочки взяли. Итәкләрне тоттык. Спинки выпрямили. Носочки натянули сильно-сильно. И с носочка начинаем с правой ножки делать 3 шага. И раз, два, три. Левая ножка осталась сзади, да? Сейчас левой ножкой идем вперед. Бер, ике, үч. Сул аяк, уң аяк белән. Бер, ике, үч. Уң аяк, бер, ике, үч. Тагын кабатлыйбыз. Бер, ике, үч. Бер, ике, үч. Икенче йөреш әзрәк кыенрак. Үч адым артка. Түгәрәкне зурайтырга кирәк безнең белән. Уң якка борылдык. Берәр әйбердән сикерергә тиешбез. Как будто представляем, у нас бревно лежит, да? Через бревно мы должны перепрыгнуть. Юбочки также держим, татарские ручки, да? И с правой ножки обычно начинаю с правой ножки. Уң аяктан ясыйбыз беренче ход. И раз, два, три, и раз, два, три. Раз, два, три. Носок вытягиваем. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ага, молодцы. Әзрәк артка тагын күчтек. И бер, ике, үч. Бер, ике, үч. Бер, ике, үч. Бер, ике, үч. И тагын бер, ике, үч. Бер, ике, үч. Бер, ике, үч. Хәзер без сезнең белән өйрәнәбез 4нче йөреш. 3нче йөрешне өйрәнмибез. Ул безгә биюдә кирәкмәс. Бастык аяк очына. 3 адым алга. Бер,
2, 3. Dörtüncüsüne ayakını olabız. Burası minicik tutam ayakını. Ayak kırığına касабыз, прижимаем ножки возле правой ножки. Hazır с левой ножки сол аяктан алга бара башлайбыз. 1, 2, 3. Алдык аягыбызга. Hazır оң аяк алда. 1, 2, 3. Сол аяк. 1, 2, 3. Оң аяк белән барабыз алга. 4-нче йөреш. 1, 2, 3. Сол аякны күтәрдек. Торабыз аяк очында. Hazır сол аяк белән алга. 1, 2, 3. Оң аякны күтәрдек. Хәрәкәтләрне күрсәтәм ярамы? Тезмә. Кемдер шундый хәрәкәтне ишеткән бармы? Тезмә. Юкмы? А тезмә ниточка как будто идем, ниточка вперед, да? Оң аяк белән ясыйбыз уңга аяк очларын. 1. И икенче аяк белән шул аякны подводим вперед. 1, 2. Мы как будто ножку с вами гладим другой ножкой, да? По правой ножке. Видите, бедром, да? И открываем в третью позицию. Еще. Hazır. Оң аяк белән ачтык. Икенче позицияга. Раз, открыли. И раз, открыли. Оң аяктан оңга чыгабыз. Икенче позиция. Hazır. Оң аякны ачтык. Чулпан карайлык. Аясының 5-нче позиция. 5-нче позицияны күрсәтәлек. Оң аякны алдык. Вот, молодец. Хоп, ачтык. Соңгы безнең белән хәрәкәт. Ничек атала? Шылбыр. Цепочка, да? Аяк очларына басабыз һәм артка китәбез. Кулларны тикшердек. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И назад. 1, 2 sol ayak. 1, 2, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бүгінге сіздің білен бұл хәрәкәтләр бізге жетеді. Оң аяк белән 1, 2, 3. Монда килдек һәм утырдык. Артка шылбыр. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Алдык. Итәкне. 4-нче йөреш. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Монда килдек. Алга тезмә. 2-нче атты. 3-нче. 4-нче. 5, 6, 7, 8. Борылдык һәм утырдык. Бетте. Молодец. Безнең белән нәрсә өйрәндек бүген? Поклон. Самый беренче бит. А до поклона, после поклона что было? Что мы изучали? Ходы. Нинди йөреш беләсез? Әйтегез әле. Беренче йөреш, тагы нинди йөреш? Икенче йөреш, тагы нинди йөреш өйрәндек? Дүртенче. Ниточкада тезмә өйрәндек, сезнең белән шылбыр өйрәндек. 5 төрле хәрәкәт.
Yansımasını bilen bakalım. Beşinci pozisiyonu on ayakla alınlar. Kullarımızın çıkışırız öyle. Boşlarımızı bitiririz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3,